Хайырлы кеш, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Вакытлыча пост эшли башлады. Түбән Кама коткаручылары тәүлек әйләнәсе кизү тора. Тыйылган мәддәләр сатуның 14 каналы ябылды. Наркотикларга каршы көрәш комиссиясе эшчәнлеккә йомгак ясады. Юл травматизмын кисәтү максатыннан язгы каникуллар профилактик чарасы башланды. Түбән Камалар уңайлыгы өчен бөтен дөнья туберкулезга каршы көндә күчмә флоромобиль эшләде. Көн белән төн тигезләшкән вакыт. Бәйрәмне көтеп алабыз, катнашабыз, үзебезне күрсәтергә тырышабыз. Түбән Камада төрле милләт вәкилләре Нәүрүз бәйрәмен каршыладылар. Көннән-көн җылыта, сулыклардагы боз да ышанычлы түгел. Түбән Камада бөтен Татарстандагы кебек үк куркынычсыз боз акциясының 5нче этабы старт алды. Аның максаты сулыкларда фаҗигале очракларны булдырмау. Хәзер белгечләр тәүлек әйләнәсе кизү тора. Язгы боз ястык калынлыгы булса да ышанма дип әйтеп кисәтеп торсалар да, күп кенә балыкчылар моны колакларына да элми ди белгечләр. Шуңа күрә кече суднолар буенча дәүләт инспекциясе белгечләре яңа эш режимына күчәләр. С понедельника у нас выставлен временный спасательный пост на Красном Куче. Дүшәмбедән Красный Ключ бистәсендә вакытлыча пост эшли башлады. Сулыкларда коткаручылар һәм ГИМС хезмәткәрләре тәүлек әйләнәсе кизү тора. Аларның зур ярдәмчесе Хивус-6 махсус техникасы. Ул боз буйлап хәрәкәт итә ала. Гадәттән тыш хәлләр вакытында урынга шуның белән чыгалар. Белгечләр карамагында Алабугадан Кама аланына кадәр территория су объектларына мониторинг тапшыру көн сайын тәүлек буе башкарыла. 4 кеше эшли, шулай ук мәгълүмати такталар да куелган. Уже выходить на лед нельзя. Хәзерге вакытта сулыкларда боз юка, анда чыгарга ярамый. Кама елгасында юылган урыннар да бар. Боз астына китү куркынычы зур. Шуңа күрә куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү хәерле булыр ди белгечләр. Озакламый Камада язгы ташу башланачак. Фаразлар буенча апрельнең 10-нарына туры килә. Хастаханәгә бармыйча сәламәтлекне тикшерү мөмкинлеге булдырылды. Бүген Үзәк базар янында флоромобиль эшләде. Күчмә лаборатория бөтен дөнья туберкулезга каршы көрәш көненә багышланган 10 көнлек кысаларында оештырыла. Аның максаты үпкә авыруларына игътибарны юнәлтү һәм чирне вакытында ачыклап дәвалауны башлау. Флюорография узу өчен нибары паспорт һәм полис кирәк. 1-2 минут эчендә үпкәнең рентген фотосы әзер була. Тәгәрмәчле медицина кабинеты үзенең сыйфаты буенча стационар кабинеттан берни белән дә аерылмый. Бары кешеләр үз чиратларын урамда көтәләр. Быел да әлеге хезмәттән тистелегән Түбән Камалы кулланды. Тыйылган мәддәләрне сатуның 14 каналын юк итүгә ирешелде. Бу хакта наркотикларга каршы көрәш комиссиясе утырышында хәбәр иттеләр. Анда законсыз әйләнешкә каршы эшчәнлеккә йомгак ясап, профилактик эш планы турында фикер алыштылар. Табиблар уңай динамиканы билгеләп үтә. Шәһәрдә наркологик тайпылышлар белән авыручылар саны узган ел белән чагыштырганда кимегән. Очрашуда катнашучылар ассызыклаганча, мондый уңай нәтиҗәләргә ирешү өчен табиблар, педагоглар һәм ата-аналарның бердәм тырышлыгы мөһим. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Түбән Камалар Нәүрүз бәйрәмен зурлап билгеләп үттеләр. Ул фарсы теленнән яңа көн дип тәрҗемә ителә. Көн белән төннең тигезләшкәнен аңлата. Түбән Камада дуслык бәйрәме буларак кулачлап үткәрелә. Татар, башкорт, Азәрбайҗан, үзбек, таҗик, башка халыклар кунакларны милли ашлары белән сыйлап, бай иштәлекле концерт белән сөендерделәр. Күңел ачу чаралары халык иҗаты йорты янында узды. Бәйрәм мизгелләре алдагы видео язмада. Кайнар талап, Нәүрүз байрамына сакырабыз, рәхим итегез. Нәүрүзне шат күңел һәм сый хөрмәт белән каршы алсаң, ул игә муллык һәм ел буена уңыш китерәчәк дигән ышаныч яши. Бу көнне төрле милләт вәкилләре шәһәрдәшләрне милли ашлары белән сөендерәләр. Мисал өчен татар халкы кунакларны чәк-чәк белән сыйлыйлар.
Бәйрәмне көтеп алабыз, катнашабыз, үзебезнең күрсәтергә тырышабыз, җырларга, бергә. Менә бит инде хәзер музыкалар килеп чыкты. Әле болай иттереп, Нәүрүз бәйрәмнәрендә җырлаган һәм музыкаларны яңаран җыгыя. Әзерләнеп менә үзебезнең ризыклар, үзебезнең киемнәр, үзебезнең кызлар, бөтенесе менә бәйрәм хисе белән үзебезнең күңелне тола. Шуңа бу бәйрәмнәр ел саен үткәрелсен иде. Нәүрүз төрки халыкларының борынгы бәйрәме. Ул көн белән төн тигезләшкән вакытта билгеләп үтелә. Түбән Камалар бер-берсенә изге теләкләр телиләр, рәхәтләнеп күңел ачалар. Шулай бергә җыелып, матур итеп яшәргә язсын иде безгә. Бик күңелле. Менә башкорт халык көйләре, җырлары матур итеп, шулкадәр күңелле. Күңел сөенә, рәхәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Исәнлек, саулык сезгә, барыгызга да. Сәламәтлек теләп калам. Барыгызның да шушы матур язгы бәйрәм белән чын күңелдән бөтен татар конгрессы исеменнән дә котлыйбыз. Исән сау булып, матур итеп, бөтен халыклар белән дус итеп яшәргә безгә насыйп булсын. Бәйрәм белән. Дуслык бәйрәме концерт программасы белән үрелеп бара. Сәхнәдә җирле артистлар, иҗат коллективлары чыгыш ясый. Түбән Камада 70-тән артык милләт вәкиле дус тату яши. Бәйрәм бердәмлек, үзара аңлашу һәм төрле халыкларның йолаларын хөрмәт итү символына үрелә. Борынгыдан килгән гореф-гадәт буенча Нәүрүз алдыннан кешеләр өйләрен юып, хуҗалыкларын тәртипкә китерергә, алган бурычларын кире кайтарырга тырышканнар. Нәүрүз чиста йортка яхшы үй хуҗасына килеп керсә, аны авырулар, уңышсызлыклар читләп узачак дигән ышаныч яшәгән. Түбән Камада язгы каникуллар профилактик чарасы башлана. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре балаларга юл хәрәкәте кагыйдәләрен искә төшерергә, яктылыкны кайтаручы элементларны кулланырга һәм балиг булмаганнарны караучысыз калдырмаска чакыралар. Машина белән идарә итүчеләрдә дә аеруча сак һәм игътибарлы булырга киңәш итәләр. Мәктәпләр, балалар бакчалары, җәяүләр кичүләре һәм ишегаллары янында уяу булу сорала. Язгы каникуллар чорында дәүләт автоинспекциясенең шәхси составы көчәйтелгән режимда эшләячәк. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.